Намаз оқу үшін нинди шартларын үтәргә кирәк? Тәһарәт алу, намаз оқыласы урын, намаз кылырга җыенган кешенең тәне һәм киеме чиста булырга тиеш. Моның өчен ул тәһарәт ала. Киемнең һәм намаз оқу урынының чисталыгы. Намаз укырга җыенган кеше өчен киемендә һәм тәнендә нәҗис булмау катгый шарт булып тора. Гаурәтне каплау. Намаз укыганда гаурәт капланган, ягъни тәннең айрым өлешләре кием белән яшерелгән булырга тиеш. Иратлар өчен билдән алып тизгә хәтле тән гаурәт булып санала. Хатын-кызларның намаз укыганда йөзе, беләзекләренә хәтле ике учы һәм тубыкка хәтле аяк башларыннан кала бар тәне капланган булырга тиеш. Әгәр кешенең чиста киеме булмаса, булган киемен юарга су юк икән, намазны нәҗисле киемнән яки ялангач уку рөхсәт ителә. Намаз ялангач укылса, утырып кына укылырга тиеш. Кыйбла. Намазны кыйбла тарафына карап уку фарыз. Мөселманнарның кыйбласы Сәгуд Гарәбистанының Мәккә шәһәрендә Кәгъбә исемле мөбарәк бинаның урыны. Кыйбланың кайсы якта икәнен белеп, намазны башка якка карап уку дөрес гамәл түгел. Намаз уку вакыты. Һәр намаз үзенә билгеләнгән вакытта укылырга тиеш. Вакытында укылмаган намазны соңыннан уку фарыз булып тора. Ният. Намазга керешкәндә укылачак намазны күңел белән ниятләү фарыз. Тел белән кайсы намаз икәнен әйтеп ниятләү мөстәхәб. Имамга уйган кешегә аңа уюы, иярүе турында ниятләү тиеш. Намазны кайсы вакытта укыйлар? Иртәнге намаз әл-фәҗр. Таң яктылыгы җәелгәннән башлап, кояш чыга башлаганга кадәр укыла. Илә намазы әз-зухр. Кояш иң югары ноктасыннан авышканнан башлап, икенде намазы вакытына кадәр. Икенде намазы әл-гаср. Һәр нәрсәнең күләгәсе үзеннән 2 мәртәбә зуррак булудан башлап, кояш тәмам батып беткәнчегә кадәр. Акшам намазы әл-мәгриб. Кояш батып, тулысынча күмелгәннән башлап, шәфәк кызыллыгы биткән мизгелгә хәтле. Ясту намазы әл-гыйша. Шәфәк кызыллыгы биткәннән соң башлап, таң яктылыгы җәелгәнгә кадәр. Витр һәм тәравих намазларының вакыты ясту намазы укылганнан соң таң атканчыга кадәр.